4-ші мектеп. Зяплайф КВН командасы. Selam Kafu. Sahnede Zyaplayev КВН командасы. Һәм финалны жеңер үшін біз білесіз. Bu neydi yumurqa басқы жетмеді бит әлі. Білем. Ул шашын жумады. Қызлар. Жетті ме енді жоқ ма? Мен әзірленіп келдім. Сіз білмейсіз міне. Bu oyda birinchi kosmosga ұшуға 55 yıl. Һәм енді Юрий Гагарин абыйның сүзләре белән. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Şakırmadın, şişmedin. Исәнмесез? Безнең беренче миниатюра, беренче татар киллера. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Күз алдыгызга китерегез. 3-кә кадәр генә саный белгән физрук. Күні башлайбыз. 1, 2, 3. Tağın. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Şakırmadın, şiş. Күз алдыгызга китерегез. Вахтерша эштән соң өйгә кайтты. Оф, кызым кил әле монда. Әнәй, минем сиңа бүлегем бар. Кара нәрсә? О, икенче аякка да булды. Рәхмәт, әнәй. Туган көнең белән, кызым. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Şakırmadın, şişmedin, ısıtmadın kişede. Күптән түгел мәктәпләрдә туңдырма сата башладылар. Әйдәгез карап китик җыр дәресе. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм икән. Тәк балалар, яңадан башлыйбыз. Күбәләк. Апа, исәнмесез, гафу итегез, мин әзрәк генә соңга калдым. Синең тавышың әйбәтме? Мин диабетик. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Şakırmadın. Күз алдыгызга китерегез. Кытырган үгез бәйдән ышкынган сарайда. Мишка. Мишка дим. Михаил уян айда, анда үгез бәйдән ышкынды. Şakırmadın, kındırma, koptırmadın. Çeşikleri isnetmedin, siyemdik de eğitmedin. Şakırmadın, şişmedin. Һәр класста менә мондай әни бардыр. Исәнмесез, сезнең вакытыгыз бармы? Исәнмесез, дәрес башланырга 3 минут калды, әйдәгез тизрәк. Мин тиз генә үз сүземне сөйлим дә генә аннан китәм. Сезнең Ярар, вакытыгызны ярар. озак кына утырмыйм. Карагыз әле. Сез минем улымны яратып бетермисез бугай. Сез Әйдәгез, мин сезгә бөтен әйберне аңлатам. Туктап кына торыгыз. Хәзер мине тыңлагыз. Аннан соң үз сүзегезне сөйләрсез. Ярар. Карагыз әле. Сез менә юк, мин беләм бу класстагы бөтен кешеләрне. Хәзер мин сезгә бөтен әйберне аңлатам. Туктагыз дидем. Карагыз аны, мине тыңлагыз. Менә белгән имплатны икәнен монда бөтен кешенең. Ләкин нишләп алар бөтенесе крутой телефоннар алалар дагы булай тегеләй йөргән булалар. Менә минем улымның да телефоны бар. Аннан бөтенесе көлә. Менә нигә аннан бөтенесе көлә? Чөнки ул телефон домашний бит. Кара син аны нинди сүзләр сөйләй? Домашниймы, сотовыймы, бары телефон бит ул. Юк, менә сез шуны гына аңларга тиеш. Сез бит аңа әни сыман, минем сыман булырга тиеш. Карарга тиешсез сез аны. Әни, мин сәгатьне йоттым. Аша, улым, аша. Сез аңларга тиеш шуны. Сез аңа икенче әни сыман булырга тиеш. Алайсаң, мин сезнең улыгызны мәктәп психологына җибәрәм. Ярар. Ул бүтән бу мәктәпкә килми. Мин мәктәпне бетермәдем. Ул да бетермәячәк. Мәктәп түгел, дурдом әллә нинди. Алабутаны, үстемин олыда утап алабутаны, үстемин олыда утап алабутаны. Менә сез хәзер көләсез, утырасыз, әйме? Авылда күршеләрегез бәрәңге утырта башлады. Зяплайф КВН командасы, рәхмәт.
You're a little girl. You never grew up. You still have your collections of books and poems and letters with sections underlined. Кто подъехал? Принц на белом коне. About the days that you lost. You said everything would turn out fine. Присаживайтесь. The worry is Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Hola Givinola, a informele de quesio primese dinola. The 1 million de euros various menciones. Нам пылесосы не нужны. Не упусти свою удачу! Изучай иностранные языки в Мистер Смарт. Записывайся по телефону 51 07 56 и приходи по адресу Новый город 3910.